1924 елның 20 мартында Муса Жәлил тәкъдиме белән Мәскәүдә гарәп графикасында «Кечкенә иптәшләр» исемле журнал дөнья күрә. Соңыннан Октябрь баласы, Пионер каләме, Пионер дип атала ул. 1957 елда без белгән Ялкын исемен ала. Кемнәр генә хезмәт куймаган Ялкында. Редакция һәр вакыт иҗат әһелләрен һәм интеллигенция катламын үзенә тартып торган. Ялкын Почет билгесе ордены кавалеры, күп төрле бәйге һәм премиялар лауреаты. Ялкын журналының балалар редколлегиясе дә бар. Журналистика, иҗат белән кызыксынучы актив яшүсмерләр Ялкын канатында каләм чарлаган. Бүген Ялкын мультимедиалы форматта эшли. Видеопроектлар, заманча контент һәм блогерлар белән уртак проектлар җитештерә. Вакытлар уза, чорлар үзгәрә, ә Ялкын һаман яшүсмерләрнең якын дусты булып кала бирә.